Мөхтәрәм газиз дин кардәшләрем, милләттәшләрем, ватандашларым, абыйларым, Аллаһ йортының кунаклары. Әлхәмдүлиллә, без адәм балалары, кешеләр, җәмгыять әһелләре. Безнең тормышыбыз шушы дөньяда җәмгыять белән бәйле. Кешеләр белән аралашу, кешеләр белән мөгамәләт кору белән бәйле. Һәм адәм баласы бу дөньяда сайламый үзенең ата-анасын, сайламый үзенең туганнарын, әмма кеше үзе сайлый, кем белән дус булырга. Дусларны, кардәшләрем, без үзебез сайлыйбыз. Һәм күп чиракта кызганыч дөрес сайламыйбыз. Аллаһ Раббыбыз моның турыда нәрсә диде син үзенең Куръани Кәримендә? Тәүбә сүрәсе 119 аятында Аллаһ Раббыбыз игълан итә безләргә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я айюхаллазина аману тақуллаһ ва куну ма'ас-садиқин. Эй мөэминнәр, ди Аллаһ Раббыбыз, Аллаһыдан куркыгыз һәм тугры булган, яхшы булган, хәерле булган кешеләр белән булыгыз диде. Ягъни Аллаһ Раббыбыз безгә үзебезгә янәшәдә яхшы дус, үзебездән дә хәерлерәк булган яхшы дус белән булырга әмер бирә җәмәгать. Аның дәрәҗәсенә карамастан, аның байлыгына карамастан, без үзебезнең янәшәбездә хәерле булган дус тотырга тиеш җәмәгать. Әлхәмдүлиллә. Һәм шуннан да, кардәшләрем, күп чиракта үзебезнең тормыштан да мисал итертеп искә төшерә алабыз, китерә алабыз, яки башка туганнарыбызның, дусларыбызның мисалын итертеп куя алабыз. Нинди? Ул да булса кайчан кеше шушы дус аркасында үзгәрә. Кемдер, әлхәмдүлиллә, Аллаһның рәхмәте белән үзгәрә яхшы якка, хәерле якка. Әмма кемдер үзгәрә үзенә күрә начар якка. Хәтта ки динсез кешегә әверелергә мөмкин. Аллаһ сакласын. Ни сәбәпле? Бу дусның йогынтысы җәмәгать. Үзебез сайлап алган дусның йогынтысы. Юкка гына Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә әйтеп калдырмаган. Абу Дауд ат-Тирмизи җыентыгында китерелә, Абу Хурайрадан риваят итеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: кеше якын дустының динендә дигән. Шуңа күрә һәрберегез игътибар бирегез ки, кем белән ул дус. Субханаллах. Шынлап та, җәмәгать. Без аны яхшы кеше дип аны белән дуслашып китәбез. Аннан соң кеше шушы дустындагы булган ниндидер привычка дип атыйбыз инде без аны, ниндидер йолаларны, привычкаларын үзенә ала. Аның кебек үзен тота башлый, кылана башлый,
һәм башкасы. Юка гына Ибн Мас'уд радияллаһу анһу әйткән, кешене белергә теләсәң, яхшы белергә, якын белергә теләсәң, аның кем белән аралашканына, аның кем белән дус булганына игътибар бир дигән. Чынлап та шулай, дуслар. Һәм әлеге кагыйдәне без үзебезгә дус сайлаганда гына түгел, кыз балаларыбызны кияүгә биргәндә булсынмы, ир балаларыбызны өйләндергәндә булсынмы, әлеге кагыйдәне кулланырга тиеш. Берәрсе кызыбызның кулын сорап килә икән, игътибар бирик, кем белән аралаша, кайда йөри һәм ничек аралаша. Кем аның дусты, танышыйк, күрик аның дусларын. Шул вакытта, әлхәмдүлилләh, без инде нәтиҗәгә килә алабыз, нинди кеше безнең каршыбызда. Әйе, дуслар, әйе, кардәшләрем, без беләбез, Аллаһ Раббыбыз Куръани Кәримендә ачыктан-ачык иттерде, берничә аятында, берничә җирдә безне тыя насаралардан яки яһудилардан булган кешеләр белән дус булудан. Кемдер әйтергә мөмкин, менә бит ул бик яхшы кеше. Әйе, ул насара кешесе, әйе, ул яһуди, әмма ул шундый яхшы кеше ди. Ничек инде мин аның белән дус булмыйм ди. Моңа каршы без нәрсә әйтербез? Аллаһ Раббыбыз Куръани Кәримендә аят китерә, бәлки сезгә хуш булган әйберләрдә сезгә хәйрсезлек яшерелгәндер ди. Һәм бәлки сезгә бик үк хуш булмаган, сез яратмаган әйберләрдә, эшләрдә сезнең өчен хәйрлелек яшерелгәндер ки. Аллаһ белүче, сез белмисез. Шуңа күрә без, мөэминнәр, мөселманнар, үзебезгә дус итеп, бары хәйрле булган, мөселман булган кешене алырга, сайларга тиешбез, кардәшләрем. Бу бер дә аңлатмый, насаралар яки яһудилар бүтән дин әһелләре белән аларның хакларын үтәмәйчә, аларны түбәнсетеп, яки ничектер явызлык аларга эшләп йөрү, юк. Юк, җәмәгать. Әлбәттә ки, юк. Бында якын дуслыкка алу турында сүз бара. Якын дуслыкка алу турында сүз бара, кардәшләр. Һәм әлхәмдүлилләh, безнең кем беләндер дус булу, хәтта ки Аллаһның мәхәббәтенә илтергә мөмкин. Аллаһның җәннәтенә кертергә мөмкин. Ат-Тирмизи һәм Ибн Маджада җинтыкларында риваят китерелә Абу Хурайра радияллаһу анһудан. Бер мәлне бер кеше үзенең якын дустының хәлен белим дип, якын дустымны күрим дип, күрше бер авылга, хәтта ки шул авылның шикләренә юлга чыкты. Һәм шушы кеше каршына Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тааля фәрештә җибәрде. Әлбәттә ки, фәрештә кеше кыяфәтендә, шулай бер юлчы халәтендә очрады бу кеше каршысында һәм аңардан сорады: "Син ди, кайларга юл тотасың ди? Нәрсә бар анда?" дип сорады. Һәм әлеге кеше шушы фәрештәгә җавап кайтарды: "Мин ди, якын дустым янына барам ди, хәлен белергә." Һәм фәрештә аңардан сорарга булды: "Ул сиңа бер нәрсә тиешме ди? Әллә син аңардан нидер телисең микән? Шушы дөньядагы булган нидер бер мәслихәт, нидер бер теге мирской интерес? Бәлки синең аңа карата әҗәтең бардыр.
Әллә ул сиңа әйттеме, кил әйдә, берәйбер бирәм дип, яки башкасы. Ул кеше нәрсә дип җавап бирде? Юк ди. Мен аның хәлен барырга барам, аның янына барам, бары Аллаһ ризалыгы өчен. Мин аны яратам. Мин аны яратам Аллаһ ризалыгы өчен. Шуңа күрә мин аның янына барам, юл тотам. Һәм моны ишеткәч, фәрештә аңа җавап кайтарып әйтте: "Белди, хакыйкатьтә мин Аллаһның илчесе. Аллаһ мине җибәрде сиңа әйтер өчен, никадәр син дустыңны Аллаһ ризалыгы өчен яраткан булсаң, шуның кадәр Аллаһ да сине яратыр" диде. Әлхәмдүлилләх. Шуңа күрә, кардәшләрем, без дусларыбызны Аллаһ ризалыгы өчен яратып, аларның хәлләрен белешергә барсак, хәлен белешеп торсак, субханаллах, Аллаһ та безне яратыр. Аллаһ та безне яратыр, машалла. Ни кадәр зур нигъмәт. Һәм бары тик дустыңны Аллаһ ризалыгы өчен яратканың өчен генә, хәлен белгән өчен генә, субханаллах. Шуңа күрә, азизкәйләрем, кардәшләрем, Аллаһ Раббыбыз һәр барыбызга да хәерле дуслар насыйп итсен. Мөмин мөселманнардан булган дуслар насыйп итсен. Үзебезгә дә, безнең балаларыбызга да хәерле кешеләр насыйп итсен юлларында, янәшәләрендә. Субханакаллаһу бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк. Мы работаем для вас. Поддержи наш проект. Не забудь поставить лайк этому видео, подписаться на канал и включить уведомления.